Мин роллы, они вәл. Тоня ярата мороженое, мин шоколад. Мен Леди Баг һәм Эльза, әнинен Микки Маус. Тоняның яратқан мультигі «Холодное сердце» Эльза белән, минем яраткан мультик Моана. Глина һәм Бисер белән, әни ул шот. Тоня бисердән әйберләр ясарга ярата, пластилиннан ясарга әйберләр ярата. Мин тегәргә һәм пешерергә яратам. Мин зәңгәр һәм яшел, әни кызыл. Кызым яшькелт зәңгәр төс ярата, мин кызыл төс яратам. Минем шоколадный коктейль, әни чәй сөт белән. Антонина сок ярата, апельсиновый, мин кофе һәм какао.